Хәерле көн барыгызга да. Минем исемем Артур Галимҗанов. Мин интернетта һөнәри төркемнәрне алып барам. Һәм бүген без татар телен икътисад белән бәйләнеше турында дәрес үткәрәбез. Әйдәгез башта уйлап карыйк. Без гомумән ничек яшибез? Без ниндидер бер стандарт юл буенча барабыз инде. Күбесенчә башта балалар бакчасына йөрибез, шуннан соң мәктәптә укыйбыз, мәктәптән соң ниндидер һөнәрне үзләштерәбез һәм соңыннан шул һөнәр буенча эшлибез. Һәм менә хәзер статистика буенча карап алсак, кем нинди өлкәләрдә эшли. Менә бу слайдта без нәрсә күрәбез? Менә 50-70 ел элек халык күбесенчә авылларда яши иде. Шәһәрләрдә бик күп түгел иде. Әмма 70-нче еллардан башлап халык күбесенчә шәһәрләргә күчте. Һәм менә хәзерге көнгә таба шәһәрләрдә 75%-тан артык кеше яши. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, халык авыл хуҗалыгыннан китеп, инде шәһәрдә андай шәһәргә бәйле һөнәрләр буенча эшли башлады. Кемдер анда техника буенча, кемдер анда төзелештә, кемдер анда бүтән ниндидер өлкәләрдә, андай өлкәләр әлбәттә бик күп. Менә хәзер төгәлрәк карап алыйк, нинди бу өлкәләр. Менә бу слайдта без нәрсә күрәбез? Халык күбесенчә сәнәгать өлкәсендә эшли. Сәнәгать ул промышленность дигән сүз. Димәк, ул зур заводларда, зур һәм кечкенә заводларда бар. Мисаллар. Мәсәлән, безнең Казанда авиа төзелеш заводы бар, Капо дигән. Аннары вертолет төзү заводы бар, анда компрессор маш, оргсинтез кебек. Чаллы шәһәрендә КАМАЗ заводы бар. Әлбәттә, халык күбесенчә шунда эшли инде. Шулай итеп, әгәр дә без татар телен менә чынбарлыкка бәйләргә телибез икән, әлбәттә шул өлкәсе белән аны бәйләргә кирәк. Алга таба барабыз, менә шулай күрәбез, 17%-тан артык кеше сәүдә өлкәсендә эшли. Бу нидер сатучылар, анда сәүдәгәрләр, гомумән нидер эшмәкәрләр. Шулай итеп, менә бу өлкәсендә татар теле бу өлкәсендә дә күбрәк кулланган булса, әлбәттә бу татар телен куллануын киңәйтер. Бигрәк тә, минем фикеремчә, реклама бик файдалы иде. Хәзерге көндә бит Казан буйлап йөрсәң, адым сайын нидер реклам плакат тора. Әмма шул ук вакытта татар телендә реклама ничектер күренми. Менә хәзер уйлап карасак, кечкенә балалар, алар бит ничек сүзләрне өйрәнәләр. Урам буйлап йөреп, төрле реклама карап. Шулай итеп, менә бу усулны без ничектер кулланып бетермибез дип уйлыйм. Һәм шулай менә халык күбрәк урамнар интернетта шулай утыра, төрле төркемнәрне алып бара. Шуңа интернетта да андый татар теле реклама таратуы бик файдалы булыр иде. Алга таба төзелеш өлкәсендә дә күрәбез, күп кенә кеше эшли. Шулай менә безнең Татарстанда төзелеш ширкәтләрен саны бик күп. Зур, соңгы елларда зур биналар, нидер андый кызык һәм матур объектлар төзелә. Үзем менә төзелеш өлкәсендә эшләп, шуны бик яхшы күзәтәм, күрәм. Аннарысын менә күрәбез, татар теле менә кая дисәк, бу статистика буенча ул күбесенчә мәгариф системасында
урнаштырылган дип әйтә алабыз. Һәм шул өлкәдән аны чыгарга кирәк инде. Чыгарсак кына телебез алга таба барыр. Әлбәттә, совет чорында да андай плакатлар чыкканнар, төрле заводларда. Күрәсез, ул кулланышта бар иде ул татар теле. Хәзер менә алга таба барабыз. Менә гомумән менә интернет, компьютер, электроника өлкәсен алсак. Бу өлкәдә дә бу өлкәдә татар халкына таныш. Мәсәлән, 20нче гасырның уртасында Камил Вәлиев дигән кеше бар иде. Ул Мәскәүдәге Микрон заводының беренче директоры иде. Шулай итеп, безнең Казан шәһәрендә дә ЭВМ заводы бар иде. Анда хәтта, менә хәзерге көндә без андай двоичный код нигезендә компьютерны кулланабыз. Казанда троичный код нигезендә андай компьютер чыгарылган иде. Хәтта менә 80нче елларда Госплан буенча Казан шәһәрендә зур бер андай компьютерный үзәк төзәргә андай планнар бар иде. Хәтта зур серверлар ясап, интернет дигән челтәрен шул елларда төзәргә андай планлаштырылган. Әмма аннары соңрак 90нчы елларда перестройка килеп, бу планнар барлыкка ашырып булмады. Әмма татарлар аның белән таныш. Менә ни өчен Казанда булган ул, шулай ук тарихи яктан карасак, чөнки безнең мәдрәсәләрдә мантыйк дигән бер предмет укытылган. Шул менә компьютер ул шул мантыйк предметына нигезендә эшләнә. Шуңа безнең аның өчен андай белгечләр бар иде. Алга таба барабыз. Бу Әлмәт шәһәре нефтчеләре бер һәйкәл. Шулай тарихка эндәшсәк, 1943 елда Әлмәт районында, анда Ромашкин дигән шул нефть дигән урында нефть эшкәртелә башлады. Ул гомумән СССРдагы иң беренчеләрдән берсе инде, андай нефть эшкәртү иде. Шуннан тыш Азәрбайҗанда Бакы шәһәре янында 100 ел элек Нобель гаиләләре шулай ук нефть эшкәртә башладылар. Шулай итеп, төрки халыклар да шул өлкә белән бәйле инде. Безгә якын. Без аны бераз аңлап бетермибез, белеп бетермибез, ничектер сөйли белмибез. Әмма бу шулай әйтерлек әйбер. Медицина сүзе татар телендә дә андый нәрсә дә бар. Сез беләсез инде, берәкем беләме, медицина татарча ничек була? Белмисездер, әйме? Тыйп. Татар телендә андый сүзе бар. Безнең халкыбыз күптән Абугали Синаның менә тыйп кануннары китабы белән таныш иде. Музейларга да барсагыз, мәсәлән, Болгар шәһәрендә анда нәрсә күреп була? Музейда төрле анда скальпель, төрле пычаклар, кайчылар яталар, һәм шулай итеп 1000 ел элек татарлар операция ясый белгәннәр икән. Шулай итеп бу өлкәсе дә бар дип әйтә алабыз. Һәм гомумән интернетта
Ну, менің интернетте андай сценарий төркемнәр күп, анда мәгълүмат андай бастырыла. Шулай итеп, аларны карый аласыз. Тагы ну, менә тагы тегү буенча менә бер андай китапны күрсәтәсем кирәк сезгә. Так, ну, күбесенчә монда студентлар, бераз укытучы да бар. Бер төк инженер да бар, әйме? Так, буш вакытта кеше нәрсә белән шөгыльләнә? Так, спорт, китаплар, бию. Так, музыка, футбол, фотограф, әйме? Ну, соңгы арада, мәсәлән, шул фотография белән шөгыльләнү дә ничектер модага керде. Так, шуны нәрсә белән шөгыльләнәсез, шуның турында татарча язып була инде. Менә шул төркемнәр шуңа багышланган инде. Ну, бу төркемнәр буенча менә мәгълүмат ни өчен мин тагы җибәрәм. Монда бик андый техника өлкәләренә бәле кеше булмаса да, барыбер сезнең туганнарыгыз, гаилә бар, нидер дуслар, классташлар, шуңа аларга бу мәгълүматны таратсагыз була. Чөнки техника өлкәсенә бәле кешеләр, алар күбесенчә татарча сөйләшми торган татарлар инде. Бу өлкәләрдә эшли. Ну, тагы алайса бер сезгә сорау бирәм. Сез татар телендә нинди мәгълүмат күрергә телисез? Рәкым нидер фикерләр бармы бу турыда? Яңалыклар техника турында яңалыклар яхшы була иде. У яктан шәкәр слова тезен сүз белү у яктан. Менә күргәнсездер, мөхәндис дигән төркем бар. Шуңа керсәгез, анда сүзләр дә бар, яңалыклар да, төрле программалар турында да мәгълүмат. Әлбәттә, ну, күбрәк кеше катнашса, анда күбрәк андай төрле кызык мәгълүмат та була, әлбәттә. Шулай итеп, барысы үзебездән тора инде. Ясыйбыз икән, булыр ул, әлбәттә. Так, сездән ничек? Мен уйлыйм бар. Стандарт якоруча, Украинада шулай случай бар. Барларда шундай хәлләр. Енді татарларға туған тілінде укырга кирәк. Башка сен укыйсың, сен тәпештәре. Бара. Сен күбрәк үз теленең сүзләре табасың. Күбрәк китаплар, төрле фәннәр, фәннәр буенча әгәр булса бик яхшы. Дөрес әйтәсез. Менә шул вакытта безнең нинди мәгълүмат бар? Күбесенчә шул анда тарих, әдәбият, анда театр турында ул бик андай чынбарлыкка бик бәйле түгел. Шуңа мин әйтәм, кеше күбрәк бүтән өлкәләрдә эшли. Безнең техник өлкәсе буенча мәгълүмат бик аз шул. Шуңа кешенең эшчәнлегенә бәйле булса, татар теле. Шул очракта гына чынлап та андай көнкүрешкә керер дип уйлыйм мин. Ортақ бар дейміз. Техника falan var tarafı. Яңа ясала. Шул вакытта телгә яңа сүзләр кирми. Шул яңа терминнар юк та, шул вакытта ортақ калып бара. Яңа кабыйча. Ну, анысы бар инде. Ну, гомумән нәрсә дип әйтмәдем. Ну,
Дүнияда ниндейдир чипчиста саф тил юк. Нинди тилни алсаң, анда барысы да андай булгандык, барысында да төрле тиллерден кирген терминнар бар ул. Шуңа алынмалардан куркарга ну кирәк түгел дип уйлыйм. Аны э, аны эшләргә кирәк. Ничек булса да анда алынмалар беләнме, анда рус сүзләрен катнашып та булса да, аны бар ул дип әйтүе кирәк. Ничек аны ясарга? Ну, менә интернетта төрле төркемнәрне анда бастырып, видеолар ясап, дәресләр үткәреп, әзәп әлбәттә ул алга да китә инде. Шуларак. Бәлки нидер тәкъдимнәр бар тагы. Не знаю, ну шоу, форумlar juga black kliplarni shularni alarni shu Игорь Кристаллес, да, форма, тема. Менә сезнең беренче катнашырга андай уйлар бармы? Мәсәлән, мөхәндис төркемендә. Алайса кырыгыз, сөйләшербез. Бер нәрсә килеп чыга дип өметләнәм. Ярый. Так, сез менә нинди өлкәдә укыйсызмы, эшлисезме? Сез ничек татар телендә техник турында язасыз киләме бер нәрсә? Раз теләк бар, безнең стол якын, җаны камилгә гәч, шуңа туры кирәк баша. Ивенттан да яхшы булыр. Ну, шулай итеп, мөхәндис дигән төркемне керсәгез, анда карый аласыз, терминнар анда сүзлек бар ул. Һәм, ну, гомумән куркмаска кирәк. Әйтәм, анда дөресме, юкмы, башта ясыйсың, аннары алга да китә инде ул. Ну, бүтән сораулар безнең булмаса, дәресебезне тәмамлыйбыз. Барыгызга да рәхмәт.